Халкыбызның бу милли бәйрәме сабантуйлар алдыннан һәр йортта тәмле ризыклар пешә. Чип-чиста итеп керләр юла, ялт иттереп иләр чистартыла. Ул көннәрдә һәр кайда бәйрәм төсе, һәр кемдә бәйрәм рухы була. Дөньяда бер генә милләтнең дә шундый шал тарихлы бәйрәме юктыр. Без сабантуй турында борынгы болгар бабаларыбыздан калган риваятләрдән дә тоемлап яшибез. Әнә Алып батыр шул сабантуй батыр бит инде ул. Халкыбызда көч-куәт ияләренә хөрмәт шул заманнардан бирле килә. Капка аша зур ташларны чөйгән, бураны бер пичмагыннан күтәрә алган, ат хәтле атны җилкәсенә атландырган баһадирга кем генә сокланмасын икән. Мондый алып батырлар һәр авылда иң хөрмәтле кеше саналган. Хәзер сабантуйны милли бәйрәм дип шикләп куюда дөрес булмас иде. Аны ызандаш-тугандаш халыклар, урыслар, чувашлар, марилар, удмуртлар да көтеп ала. Бәйрәм көнне рәеш киемнәрен киеп, алар күршедәге татар авылына юнәлә. Сабантуй түгәрәгендә без күп милләтләрнең милли киемнәрен күрәбез, җырларын һәм көйләрен ишетәбез. Сабантуйның күңеле иркен, ишеге төбенә хәтле ачык. Теләсә кайсы милләт кешесе аның ярышларында үзенең көчен сынасын, уеннарда осталыгын күрсәтсен. Авылда сабантуй бәйрәме. Әйтерсең, дөньяның бар яме бүгенгә шушында җыелган яшь кызлар биеләр әйләнеп, я егет, чык әле уртага, әйдәле, чык әле сынатма быелда. Шитекләр, калфаклар кигәннәр, яшь кызлар шундый да чибәрләр, әйтерсең чәчәкләр бәйләме, уйныйлар, бийләр, көләләр. Егетлек мәйданда сынала, батырлар алыша билләрдән, йөрәкләр кыш кебек талпына, йөрәкләр атылып чыгар күк, бер сорау күңелдә: кем җиңәр, кем калыр көрәштә батырга? Егетләр очалар кыш кебек, очалар егетләр җилкенеп, ат бит ул ир-егет канаты. Ярышта җиңалсаң иркәләр, күзеннән нур булып сирпеләр иркәңнең ягымлы карашы. Кунаклар, уйнагыз, көлегез, халкыбыз ягымлы, кунакчыл, күңелләр мәйдандай киң безнең, тагын да килегез кунакка. Бәйрәмгә сез тагын килегез.
шабар туганнар, ата-ана йортына, жай бәйрәм хезмәт туя, әйдә сабан туена. Гөрләп тора авылларда, җәйге сабан туйлары, яңгырата урамнарны, кичке гармонның нары. Гөрләп тора авылларда, җәйге сабан туйлары, яңгырата урамнарны, кичке гармонның нары. Әйдә, әйдә, сабан туена, әйдә, әйдә, сабан туена, әйдә, әйдә, сабан туена, әйдә, әйдә, сабан туена. Сабантуйлар кемнең генә күңелен җилкендерми икән дә, кемнең генә күңел кылларын чиртми икән. Югыйсә, бәйрәм барган урында яшь җилкенчәк белән бергә ап-ак сакаллы бабайларның да чит кеше очраганда авызын яулык чите белән каплап сөйләшүче әбиләрнең дә, бала чаганың да ыгы-зыгы килеп йөрүен ни белән аңлатырсың? Ул көннәрдә һәркем үзен 3-4 чакрым арадан чабыштан килгән аргамак хәлендә сизә. Күңеле белән каядыр ашкына. Хушис бөркелеп торган болыннарны, елга буйларын, урман аланнарын әйләнгәч, үзенең балачагына яки яшьлегенә әйләнеп кайткандай була. Сабан туе. Кызлар, кызлар күпме, ак яулыклар, кызыл яулыклар. Кара күзле кызга күңелем төште. Бирсен сабырлыклар. Иптәш кызларыннан сорыйм әле. Кайсы яктан икән бу матур көрәш бара. Мәйдан гүли, шаша, кем соң өскә чыга, кем батыр? Сәйитнеке алды. Ягып салды. Ура белән күккә шиделәр. Кызлар миңа теге кара күзне ерак авылныкы диделәр. Быел яшьсең дип көрәштермәделәр. Батыр калмый кызга күз салмам. Киләсе ел безгә сабан туена киләгенә күрсин күз алмам. Кызлар килер. Җиңсәм кызлар күрер. Ал яулыклар, чуар яулыклар. Чуар күңел белмим түзәлерме? Сабырлыклар бирсен, саулык бар. Şakta sin yağa matur Gülmegin kiygen idin Avlımızga saban tuyga Unakka kilgen idin Saban tuyga Dige aşkına küngel Saban tuyda Dige bizning tuy tügel Saban tuyga Dige aşkına küngel Saban tuyda Dige bizning tuy tügel Min ul şakta kereşlerde Batırga kalgan idim Şikken silgi algan idim Uzatıp bargan idim Saban tuyga Dige aşkına küngel Saban tuyda Dige bizning tuy tügel Saban tuyga Dige aşkına küngel Saban tuyda Dige bizning tuy tügel
başkaşa ışraşmadık Telekir teler kırmay Kırmış nige Derde taştan Saban tuylardan tırmay Saban tuyga Nige aşkına küngel Saban tuyda Nige bizmeni tuy tügel Saban tuyga Nige aşkına küngel Saban tuyda Nige bizmeni tuy tügel Saban tuyda Nige bizmeni tuy tügel Saban tuyda Nige bizmeni tuy tügel Яш киленнәр бүләге, шиккән башлы сөлге бәйләнгән озын кулга магниттай һәр кемне үзенә тарта. Олы да, кеше дә аның мәйданына ашыга. Бәйрәмнең иң күңелле мизгелләрен барыннан да бигрәк татарча көрәшне күрми калырмын дип борчыла. Яшел пешән ашап йөргән бозау хатлы тәкәнең әле хуҗасы табылмавын белгәч кенә тынычлана. Менә Майдан читендәге өстәл артына авылның мөхтәрәм картлары кереп урнаша. Булар аксакаллар, мактаулы хөкемдарлар. Алар татарча көрәшнең бәхәсле очракларында да үз сүзләрен әйтергә тиешләр. Менә шул чак мәйдан уртасына алып баручы чыга һәм озын арканның өчен баш өстендә селки-селки үз сүзен әйтә. Мәйданга, хәзер көрәшне башлыйбыз. Кемнәрнең беләге юан, кемнәр үзенең көчен сынап карарга тели, уртага керсен, менә шушы арканга тотынсын. Аның сүзләре мәйдан өстендә тынарга өлгергәнче үк уртага пәһлеван да егетләр кереп тула. Бираздан озын арканда тотынырга урын калмый. Баш судья көрәшчеләрне парларга айырып чыккач, китә инде тамаша. Ниһаят, баш батыр билгеле. Дус ишләре аны күтәреп шияр өчен уртага ашыгалар. Менә тәкәсе белән бергә шиккән башлы сөлгеләрен муенына урап, пәһлеван халык өстенә югары оча. Аннары ул тәкәне муенына атландырып, мәйданда бер әйләнеш ясый да читкә чыга һәм гади тамашачы булып кала. Мәйдан уртасында ирләр, алып батыр уллары, көрәшче халыкны кывыл язгы сабан туйлары. Бабайлардан калган йола бүген безне җилкетә, әнә мәйдан тында алмый көрәш батырын көтә. Кем ул батыр көрәшче, ил йөзен акларлыкмы? Туган җирен төрле залим затлардан сакларлыкмы? Рухыныкмы, түзәрлекме, әзерме ул зур алышка, ныклы дәвам булырмы ул халкым улы алыпка? Бу көрәштә бер кемгә дә юк бер нинди ташлама, татарның сабан туйы да алыплардан башлана. Егет чык майданга, күрсәт татарлыгыңны. Бар халык балсын хайранга, күреп батырлыгыңны. Сабан туйгырыңны йыла көрәшчеләр миллионда, пәһлеванда ир-егетләр көч сынаша мәйданда. Сабан туй, көрәшчеләр миллионда, пәһлеванда ир-егетләр көч сынаша мәйданда. Көрәш
Güreşni yarata tatar Güreş anın kanında Battırılıpны yavlaganda Şellemez sul canında Saban tuy burunlu yıla Saban tuy kurke güreş Şul güreşni karaganda Duyasın zümrü yaş Saban tuy, saban tuy, saban tuy kurke güreş Şul güreşni karaganda Duyasın zümrü yaş Bütün dünyaga taraldı Tatarlarның güreşi Saban tuyunun batırları Milletnin yüzü taşı Saban tuy burunlu yıla güreşler gülü yanda Kalktı önde gir yigitler köş sıraşa maydanda Saban tuy, güreşler gülü yanda Kalktı önde gir yigitler köş sıraşa maydanda Saban tuy burunlu yıla Saban tuy kurke güreş Şul güreşni karaganda Duyasın zümrü yaş Saban tuy, saban tuy kurke güreş Şul güreşni karaganda Duyasın zümrü yaş Saban tuy burunlu yıla güreşler gülü yanda Aklı önde gir yigitler kış sıraşa maydanda Saban tuy, güreşler gülü yanda Aklı önde gir yigitler kış sıraşa maydanda Aklı önde gir yigitler kış sıraşa maydanda Saban Saban tuyunun beygileri birsinden birsi kızık yarışları devam iteli. Atlar kile, almaşuar olga çıktı. Bu Jonkay özünün birinci ikenligin tuygan sıman kanatlanıp ışa. Üstündeki bitirşik xatligine molay neçik düzedir. Molay onu batır orgamakны meydan ortasına alıp kire. Mine şunda tamaşa kiteyindi. Atның муйнына кышак-кышак ситсы бәйләп куялар. Менә дигән збороy кигертәләр. Югары күтәрелеп шиерләр иде дә Җанкайны. Көч-куәтләре җитеп бетми шул. Аның каравы кечкенә җайда куллардан төшеп тормый. Ул мәйдан эчендә башын горур тотып берничә әйләнеш ясый да атын пешенлеккә алып китә. Ял итсен, ашасын, аунасын, рәхәтләнсен Җанкай. Җиңүче бит ул. Ран салды мәйдан. Атлар килә, чабыш атлары. Бар микән ул татар йөрәгенең атка сокланмаган чаклары? Җилдәй җитез, җилбер яллы атлар, муеннары аккош муены. Изге йыла, көч сынашыр өчен атлар чыга Сабан туена. Ялларына бөдерә башын иеп, йөгерек атын куа бер егет, бу дөньяда без бит үзебез дә бәйгеләрдә чапкан ат кебек. Канатлы ат сыйган җаны белән авыл йөгерә атлар каршына, Сабан туйда чапкан малкайларны сөлге белән халкым каршыла. Атлар уза мәйдан уртасына. Беренчесе, аннан башкалар, алмачуар, кара туры атлар, җилбер яллы җирән кашкалар. Бер әбинең күрәм юл шитендә чиккән сөлге тотып торганын. Сөлгесен ул салыр муенына иң ахырдан килгән юрганын.
Сабан туйның рухы, тәсир кеше шундый зур, ул кеше күңелендә еллар буе саклана. Аңа авыр вакытларда эчке терәк була. Йөрәккә отышлы симфония кебек, аның аһәңе кулакта гел яңгырап тора. Сабантуй карагач, минем күңелемдә күп айлар буе шуның бизәкләре тәсирендә яши. Олар еллар буе тутыкмыйлар, төсмерләрен генә арттыра баралар. Эх, күңелле соң безнең сабан туйлар. Кичә монда сабан туй гөрләде. Җыйды, күрештерде бу майдан. Бабайларның кайнарлыгы кайтты, кунакчылык күчте еллардан. Атлар чапты, кылга башларына менеп җитте кичә кыюлык, хаклык батыр калды. Мактанчыклык капчык тигәч төште егылып. Эшкерсезлек кайткан кунак булып, тапкырлыгы шунда, җырлыгы һәр кешенең җанын сыйпап йөрде гасырлардан килгән җыр моңа. Халыктагы матур гадәтләрне берем-берем җыеп еллардан бер күрсеннәр әле дип ахыры дәшеп алган безне бу майдан. Бүген менә тагын таралыштык. Йыраклардан килгән җылылык мәйдандагы ак багана сыман күңелләрдә калды сузылып. Дулыгыны яшел аланда дуслар туганнар җыелган анда тәмле сүзеңне якты йөзеңне онытмадыңмы туйга барганда тәмле сүзеңне якты йөзеңне ялкынлы күңел түгәрәк уя балында язгы күгәләк күрик майданда ярыш кызганын әйдәгез әле мәник түгәрәк күрик майданда ярыш кызганын әйдәгез әле мәник түгәрәк тирә яктыра балкып нурланып килгән егетләр сөйгәнен алып Талиян моңлана җырчы җыр суза тыңлы илкәннәр гаҗәпкә калып Талиян моңлана җырчы җыр суза тыңлы илкәннәр гаҗәпкә калып Şavlasın, şun bayram bitsin, gururdanlasın, şatlı gılasın, yılda kilasın, her kim күңелен күрә беләсен, şatlı gılasın, yılda kilasın, her kim күңелен күрә беләсен. Тәмле сүзеңне, якты йөзеңне
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Сабантуй бизәкләре исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Нургали Булатов язмасыннан алынды. Илдус Якубов, Рәдиф Хаташ, Газинур Мурат, Салиса Гәрәева, Харрас Әюп шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Зиләйлә төркеме башкаруындагы Җәйге Сабантуе, Илсаф һәм Нәфкать Нигъматуллин башкаруындагы Сабантуй исемле җырлар, Гүзәл Сафина башкаруындагы Атлар һәм дә Алмаз Ишмуратов башкаруындагы Сабантуй җыры исемле бик тә күркәм җырлар бизәде.